Баулының садовый урамында әллә койдан үзенә тартып торган йорт күзгә ташлана. Май шүлмәгенең тышыннан билгеле дигәндәй, шилтәрле бизәкләр белән бизәлгән йортның капка төбеннән үк күз явын алырлык матурлык башлана. Гүл бакчасы бигрәк матур, карый мысыкланып кына, мин дә очып төшәр идем күбәләк булып кына, диясе килә әлеге бакчаны күргәч. Әйдәгез әле шушы күркәм йортта кем яши икән танышып чыгыйк. Капкадан килеп керү белән күзгә төрле шүлмәкләрдә чәчәкләр чалына. Чәчәкләр дә йорт хуҗасы күңел биреп үзе ясаган гүл савытларында рәхәтләнеп чәчәк атып утыралар. Йорт хуҗалары Ирек абый белән Рәмзия Павалитовлар икесе дә тумышлары белән Салих авылыннан. Алар яшьлекләрендә кавышып, матур гаилә коралар, балалар үстерәләр. 1992 елда үз көчләре белән йорт салып керәләр. Хәзер бергә парлы гомер кичерүләренә дә 47 ел булып киткән. Район күләмендә үткән иң матур ишек алды бәйгеләрендә Вәлитовларның йортлары күп тапкырлар җиңү яулаган. Бер вакытны сел хөсимәдә эшләгән вакытта, мәсәлән, исемендәге культура йортына чакыралар. Мин нәрсәгә дип аптырап китәм әле. Кергәч сынга казыбрак барган идем, кергәч тә фамилияны әйттеләр инде. Жданов урам иде бу, Жданов урамы 11-нче йорт. Среди индивидуальных дворов, значит, первое место занял, на грамоты берделәр, китап, а второй шкаф шундый нәрсәләр. Бе бала чактан ук бакчада эшләргә дә яраттыгызмы, чәчәкләр яраттыгызмы? Мин әйтеп үттем дә, без шул икебез дә шул Салих авылыныкы, Салих авылының тәмле шишмә суларын эчеп үстек, эшләп үстек инде дөресрәге. Без авылда кичкенә чакта андый чәчкәләргә бик игътибар юк иде әле. Элек үтә инде бакчаларга бик внимание дә бирмиләр иде. Теге җиләк җимеш, шул яшелчә үстерәләр иде инде. Кыярын, помидорын үстерәләр иде. Андый бауларга күчкәч кенә инде шул чәчкәләр үстерә башладык. Авылда чакта бик ул хәтле күңел бирмәгән без керәсең инде. Сезнең икегезнең дә күңелегез матурлыкка омтылашыла бит. Шуңа да шундый оҗмах бакчасы ясагансыз. Шулай дип уйлыйсыз. Соң матурлык үзебезгә дә күңелле бит инде ул менә чәчкәләргә карыйсың, сулар сибәсең, урамга чыгасың, чәчкәләреңә карыйсың, кешеләр сокланып үтә. Әйе, матур инде. Бакчалары оҗмах бакчасына тиң. Биредә һәр яшелчә, һәр чәчәк үз урынында. Уңган хуҗаларның яшелчә җимешләре июль башыгына булуына карамастан уңыш бирә дә башлаган. Әйдәгез әле, Ирек абый, күрсәтегез әле, нәрсәләр үстерәсез сез? Карагыз әле, ничек иттереп уҗы бурычлар да кызарган. Үзегез үстерәсез, Рәмзия Пакырыгыз инде. Үзебез ясыйбыз, үзебез иләрен. Урас салсын, үзебез ясыйбыз. Әйе. Төрле төрле. Яздан утыртырга кирәк, шулай бит. Ну, бурыч февральдә инде нәрсә баклажанны, бурычны февральдә алып утыртырга кирәк. Помидорны март утыртырга, утыртсак, булар нигә февральдә алып кирәк. Авыр үсәләр. Әйе. Аларны башта йортта утыртасыз инде, соңдан чыгарасыз. Әйе, иде яшекләрдә утыртасыз. Әйе. Ә менә сортларга килгәндә, нинди сортларны алырга тырышасыз сез? Поповкада братишка тоже не белән заниматься итә. Аңардан алган сорт менә бу. Хәерничә үстерәбез. Яхшы. Ә болай Богатырь, Андрейка. Аннан соң даже нидән алган идек? Базарда тиге болгарский бер сорталар иде. Әйе. Шуңардан кейдек. Шуңардан да үсә инде, шулай бит. Үсә. Бурычлары талар бездә генә сезон кыска. Алар бер утырта да где-то кыш булмаган җирләрдә ниләрдә Юбилык дип атала. Бездә чәчкә атып, футбанып кына китә башлады, ул золотын кендер башлана. Әйе. Ә менә монда нәрсә ясап куйдыгыз сез? Бу җылысу. Шуннан җылыта да шунда кая сибәсез. Менә сабыр чәчкә кендердә шуннан нитеп агызып сибәргә. Шланг белән нитеп тоташтырабыз да, дәрмән. Шланг белән тоташтырасыз да, аны көндә су сибәргә кирәк икән монда. Монда кызуларда кендә. Кендә даже менә бу ниләргә дә сибәбез. Ике белән. Даже киявит мне, сляри киявит, шучал, лакосу. Кой версии
үтәне җилне яратмаса да ашарга туры килә инде. Бурычларын җыйган гына иде шул. Күптән түгел генә Рәмзия апа бурычларын җыеп үткән әле без килгәнче генә. Ә менә бу баклажаннар әле өлгермәгән дип аталамы? Безгә әле дигә. Алары да уже. Аларда була. Узак торса ник тәмсезләнә, картая. Ансы да бар шулай бит. Күрүебезчә, Валитовларның бусы яшелчә бакчасы. Шулай бит. Бу бакча өчен кем җаваплы икән? Ирек абый, сөйләп үтегез әле, помидорларыгыз ничә төп монда сезнең? Аларны кем санаган инде? 200-200 илләп нәрен бардыр. Ел сайын шулай утыртасыз. Россияда үзебезне кем булгач? Ел сайын. Ел сайын болай утырмыйбыз, кай итәргә юк. Помидорын. Әйе. Ә менә сезнең бакчагызда бер генә дә шүп юк. Сез көн-төне шушы бакчада гына булашасызмы? Ничек шулай була ул? Буш вакытларда бакчада үте инде. Онасын семирасын бирдермейбез. Бер шүпне зәргә иренсәң, езәрне, меңләгәнне шәшеп үте. Һәр нәрсә нәселен калдырырга теләп ит инде, изрәк. Ну, мә адыванчык дибез инде, ансы... Шыға инде, ансы шыға. Шыға, шыға. Аңарға берсең, әгәр дә бер ике ел ішінде ұтамасаң, бәсең бүтін бақшаның болса. Әмінә біздің оң яқта мұнда арқорбызлар, бұларыны сіз елда өстіресіз ме? Елда өстіребіз. Бұйыл бірінші мәртеде туры жерге де ұрлыпларыны шәштік. Бәшті көліп жеттілер. Әбілай нелерге майонез сауытларына апрель азағында отыртабыз. Иде түгел менә тирес өстенә утыртабыз, пленка белән каплыйбыз. Анда сөтке тирес изоляция салкыннарын нитмей. Анасын җиргә пешерәбез, май азагы июнь башында. Ә быел менә орлыктан шәшкәннәре дә алай җайлырап бит. Яшәп китә. Килә шулай бит. Әйе. Алар сатуныкыннан тәмлерәк була икән, ничек була ул? Бер дә аермасы юк тордырмагаен. Просто зурлыклары белән дә елына елның ничек килүенә карай, бер елны 11 килограммнылар булды. Ирек абый, шушы озын булып үскән помидорлар хакында да сөйләп үтик әле. Нишләп болай иттереп утырттыгыз сез боларны? Болар үзе бешен генә инде, просто безнең ил сорты түгел, дебарау дигән сорт. Әйе. Әгәр дә кез озын килсә, бу яктан да, теге яктан да очрашалар алар. И гел помидор бер генә түгел монда, берничә утырткан вакытта фотога төшәбез, ни өчен специально эзмибез боларны, помидорларын иләр. Ашарга да тәмлеме ул? Тәмле, баллырак. Ну, болай интернеттан идләре буенча кел, суга кел болгатып нетсәң, тәмлерәк була диләр инде. Шулай эшләгән бар, мошынлардандыр, баллырак диләр. А помидорлары шулай вак кына булалармы алар? Алай зур түгел. Әйе. Ә менә бурычларның берничә сортын монда да утыртасызмы? Әйе, бу калганнары уже алар отметка белән язып утырткан. Ни, семеналар ниләрен алар өчен. Менә. Монда калган берничә сорт. Менә башка сорт. Кайсы үзен ничек күрсәтә? Шуны карыйсыз инде, ничек күрсәтә, кайсысын утыртып була икенче елга да шулай бит? Менә бер ике ел утыртып карыйсың, әгәр дә нитсә инде. Җирдә дә әйбәт үзен күрсәтә икән. Күбрәк шуларны калдыра карасын. Тик естественно отбор диләр бит. Тагын ә менә кәбистәләр, кәбистәләрнең ничә сортын утыртасыз? Булар ни, декоративный. Я, матурлык өчен генә, шулай бит. Үстерү, гел карап су сибеп тору кебек эшләр үзәккә үтсә дә, аннары җимешләрен татып карауга ни җитә соң? Хәйер Валитовлар һич кенә дә бу эшләрдән авырсынмый. Спирея, астильба, клематис, гортензия, розалар һәм башка бик күп чәчәкләр Валитовларның бакча күрке. Ирек абый белән Рәмзия апа һәр чәчәк, һәр яшелчә җимеш өчен икесе дә җаваплы. Рәмзия апа, шушы матур чәчәкләргә сез хуҗадыр инде, шулай бит шушы бакчада. Сөйләп үтегез әле, нинди чәчәкләр үстерергә яратасыз сез? Чәчәкләр икебездә дисәм дә була, кайберләренә мин хуҗа, кайсы берләренә ул хуҗа. Розаларны ул карый, кышкылыкка ул каплый, язын инде ул аша, ул розаларны карый, гортензияларны инде ул тоже яз көне кыскарта. Ну, икебездә инде көзен бәйлибез, язын ашабыз дигән кебек.
Ә менә үзегезнең күңелегезгә нинди чәчәкләр якын сезнең? Кайсыларын ярата? Барсы да. Чәчкә ата башласа, барсы да матур, барсы да якын. Үзең карап үстерәсең, үзең утыртасың, үзең утырткач бөтен чәчкәләр дә якын. Валитовлар бакчаларында яшелчә җимеш, чәчәкләр генә түгел, ә төрле җимеш агачлары да үстерәләр. Абрикос, астерхан чиклеуге, мандарин, виноград кебек экзотик үсемлекләр дә хуҗаларның бакчаларында урын алган. Ирек абыйны баулы Мичурина дисәң дә була. Мәсәлән, ул груша агачына берничә төр агач ботакларын кушып, тәҗрибә үткәрә. 80-нче елда беренче промыслы янда бакчалар хуҗасы Ягудин дигән абзый бар иде. Ул ишрада да шулайга предлагать итә. Бугурстанский питомниктан алып кайттым ди грушалар, диләр. Боярышниклар алды. Ятым грушалар диләр үсә менә монда утырт әле. Бугурстанда үскәнне үсә диде дә кешләп диярлек шул бирде. Бул үзе туң формасы инде зимний сорт. Куелып где-то берничә көн киткәннән соң йомшара. Кайнатмасы бик тәмле инде. Анасың, сын китаплардан ниләрдә ялгау ниләре, әле тем более интернет бар хәзер. Төрле-төрле ялгау способлары бар. Белгән кешеләрдән алдым брошы ниләре, чыбыклары. Шуларны ялгадым. Киткән бит әле шулай бит. Ну, ничә еллар бирә инде. Әтегендә алмагачны болай ишеткән юк иде, что грушыга ялгап бирә дигәнне. Мәтәм, болай не болай дигән формасы нәрсә юк атам мин. Шулай ялгап карадайм, ул фу-фу китте, ничә еллар ялда итми алма бирә грушыда. Әттәме шул ук барыбер, барыбер грушыныкы үз тәме, алманыкы үзенең тәме. Юк атмый. Ирек абый белән Рәмзия апа Валитовлар әллә никадәр нигъмәтләр үстерергә, эшләгән эшләренә куанып яшәргә һәм әлеге бар матурлыкны башкалар белән дә бүлешергә әзер. Уважаемые бавлинцы, приглашаем вас принять участие в акции «Черная пятница». Подпишитесь на издание «Хезметкадан» и «Слава труду» на второе полугодие 2021 года. В пятницу в период с 1 июля по 31 августа 2021 года за 470 рублей и получите пиццу в подарок. Подробности акции на сайте «Бавлы Информ». Баулы районында бик күп үрнәк гаиләләр яши. Аларның берсе Кызылъяр авылында гомер итүче Рәшит һәм Фәнимә Мәҗиповлар. Йөрәкне йөрәккә бәйләп, кулны кулга тотынып, бергә тормыш юлыннан атлый башлаганнан 55 ел сизелмидә үтеп киткән. Рәшит абый да Фәнимә апа да тумышлары белән Балтач районыннан. Әткәй сугышка киткәндә мин 1 айлык бала булып туып калганмын. Балачагым шул бик авырлык, авыр вакытларда үтте инде. Минем ошо абыем 39-нче елда, апам 36-нче елда 3 баланы әнкәй 6 ел бер үзе карап үстергән. Ну, балалык шуннан соң инде әткәем 46-нче елны, 41-нче елны киткән, 46-нче елны шул җәй көне кайтты инде. Мөтән нәләрдән соңра кайтты бер елга. Ну, мин аны хәтерлим инде, бу вакытта мин 5 яшь иде. Әткәйнең бәлки гармоны бар, ел гармоннан тотып, авылда бөтен ираклар җыелышып, мин әткәйне каршы алырга, апам, абыем белән каршы алырга барды, алтын мине кочаклап, күтәреп алды. Менә шушы хәтеремә сеңеп сеңеп калган инде менә. Без инде икебез дә Башкортстанның Балтач районы, ул Тимкәдән булса, арабы 7 генә километр, Чукалы дигән авыл. Мин шунда туганмын. Әтиәнем исәннәр булдылар. Без 4 кыз бала үстек. Мин иң бәлеке, олы 3 апам бар ая. Берсе инде җир куенында иң олысы. Әле без үшәү исәнбез, Аллага шөкер. Әтиәнемнәрендә бик хезмәт яраткан кешеләр, икесе дә. Әтигә инде, әтиемә инде шутсыз аның эшләгән эшләре ул 78 яшенә кадәр колхозда гел ат белән эшләде. Аның кулыннан ат төшмәде. Әнием дә инде ул вакытларда колхозда урак уралар, көлтә бәйләүләр, әнә шундый эшләр бар, ул да бик тырышып эшләде шул эшләрдә. Аларга ярып, без дә йөрибез инде.
Шуның өчен инде без алардан күреп, үзебез дә бик хезмәтне ярата торган кешеләр булып үстек. Аларның икесе дә бала чактан ук белемгә омтылганнар. Рәшит абый авыл хуҗалыгы институтын тамамлаган, гомерен авыл хуҗалыгы өлкәсенә багышлаган. Фидакар хезмәте өчен вакытында зур бүләккә 3 бронза медаленә лаек булган хезмәт ветераны исемен алган. Халыкка мин нык ярдәм иттем. Берсен дә канәгатьләндермичә, кайсына акча кирәк, менә туй үткәрергә кирәк, кайсына ярма кирәк. Койса, он кирәк, менә шулай итеп ул тормыш шундый. Ул безнең колхозда, колхозның зурлыгы 10,000 гектар пашнисы гына бар, яны. 4 авылдан, 5 авылдан торалар. Алар барда менә шулай сыранып киләләр инде. Менә шундый Конечно, ол хуҗалыгын ул вакытта алып бару бик авыр булды. Фәнимә апа педагогия училищесын тәмамлаган, гомере буе бөтен җанын тәнен биреп, балаларны укыткан һәм тәрбияләгән хезмәт ветераны исеменә лаек булган. Элек менә специалистларны гел күчереп йөртәләр. Минем иптәшемне шунда ебәрделәр дә агроном итеп, колхозга баш агроном итеп, и шунда күчтек без. Шул авылда без 10 ел яшәдек. Мин 10 ел түбән класс балаларын укыттым. 10 елдан соң инде яңадан минем иптәшемне ана шул Балташ районының Балташ районына эшкә ибәрделәр. Анда ибәрделәр дә шуна инде без урынлаштык, анда поселок бар, Красный Холм дигән. Ана шул поселокка без үй алып шунда урынлаштык хәзер. Әнә шунда инде ул эшләде инде сорта испытательный участок дигән участок бар инде. Менә шул колхозның зерноларын шәшеп, экспериментлар, испытаниялар ясап, районнарга тараталар. Ул анда эшләде, мин анда Баргаштаннан садикка воспитатель итеп эшкә кердем. Өченче садиге, ул бурелчеклар садиге, бик бай садиге иде ул. Шунда мин 30 ел эшләдем шул садикта. Ярата белү бәхет ул. Рәшит абый белән Фәнимә апа бу изге тойгыны гомере буе саклаган кешеләр. 1966 елда Шибер егет Рәшит һәм Шоя гүзәл кыз Фәнимә бер-берсенә гомер буе бергә булырга дигән вәгъдә бирәләр. Бүген алар хисләнеп, рәхәтләнеп, үзләренең танышу, кавышу тарихларын искә төшерәләр. Мин үзем бик ярга, биюгә, спектакльләрдә уйнарга ул вакытта бик яратам иде. Авылда бит инде элек менә шул укытучылар спектакль куялар дип, ой халык ярата иде барда киләләр. Шунда хәзер как раз без инде репетиция ясыйбыз, клубка җыелдык. Укытучылар, яшь кызлар без инде барыбыз да. Клубка җыелдык та инде шунда репетиция ясап, репетициядан соң инде элек вечер дип сөйлиләр. Гармон иптәшем ул вакытта әзерәк гармон шыгырдата иде инде. Ул хәзер гармон уйнарга утырды инде. Без элек биюләр бар иде инде. Барлы бию, шундый-шундый язалы биюләр хәзер кебектей тансыман сандыйлар түгел инде, шундый иде. Шуларны уйнап инде, хәзер таралышабыз инде. Әле минем арттан бер колхозның дом культураның директоры йөрергә итә инде. Шуннан мин инде әйттем, әкрен генә чыктым. Мин чыктым, минем артта инде бу карап торган була инде, мине бу килә инде. Шулай итеп теге йөргән егет торып калды инде. Шуннан мин Рәшит белән танышып инде, шуннан соң анашлы йөреп киттек инде. Танышуны ничек дип әйтергә инде? Менә йөрәк дигән нәрсә бар бит инде. Шул бер күрү белән теге йөрәк ятты инде. Бер күрү белән шуннан. Ул әле сөйләмәде бер сөйләмәде. Шуннан мин ничектер Бугданга барамыймы, кайтамыймы, барамый бугай. Ул сөйләттем дә мин аны бергә бардык. Анасын төшереп калдың әле. Шуннан бергә бардык та сөйләшеп. Шуннан кичкә кадәр тордым микән Апаларда мен апа ан әйтте бит инде җизне нәрсәләр тәш калышына кит чыктым инде менә шулай итеп менә. Аннан ни укыганда хатлар язып тордым инде онда. Онда ни теге нык үзеңә шагаш матур итеп хатлар язасың бит, открыткалар саласың. Менә шулай итеп ул менә ул үзеннән үзе теге йөрәккә якын иттереп үзалына китереп Уланы сөйләп кенә аңлатырлык та түгел. Менә шулай итеп, менә шундый ни инде ул. Үзенә бер ямьле вакыйга була икән. Аны Ходай Тәгалә дә ни тәм икән инде ул, эшкәртәм икән инде. Бу сине, без сез икегез бергә кушылырга тиеш.
дип олай теге сразу әйтмәсә дә, сез әле пока бер-берегезне танышыгыз, сезгә менә икегезнегә кушылырга да кирәк булырсыңдан дип әйтәм икән Ходай тәгәлә. Шулай шундый вакытлар булгандыр инде менә. Шулай итеп миннең күңелемә керде ул, аннан ни менә тора-бара тагын ныграк керә бара, аннан шулай итеп менә яшәдек инде менә 55 ел яшәдек. Ну, үкенмим мин аңа кушам, ул шул хәтле аш су пешерергә дисеңме? Ул нинди генә эшкә тотынса да, бәйләм дисеңме? Нинди бөек башлар бәйли, ул нинди матур итеп бүтән әйберләр бәйли. Ул шундый уңган инде. Аш су да пешерә шунда. Телевизор да акварый, бәйли дә, өч-өчне бер юлы шат бара, ул бит инде, аннан бакчага да чыгып китә. 15 ел элек Мөҗиповлар балаларына якынрак булыйк дип Кызылъяр авылына килеп төпләнәләр. Бүген Мөҗиповлар сабыр гына балалары, оныклары хөрмәтендә гомер баскычларына үрлиләр. Без беләсез, без мин иң бәхетле бала бу дөньяда. Потому что минем әтием дә бар, минем әткием дә бар, әнкием дә бар. Мин иң бәхетле бала. Алар минем өчен бер как одно целое яблоко. Алар миңа бүтән якка үрнәк. Алар миңа үрнәк бирәләр. Алар миңа яшәргә көч бирәләр. Ата инә булганда, бу дөньяда баланың яшәргә мотивациясе була. Аларның безнең менә минем әнкием, әткием исән булганда, минем канатларым бар. Мин бүтән менә нигә балаларга әйтерем, соклагыз атагызны, инәгезне. Инәләрегез булганда сез иң бәхетле бала. Без яши безнең канатларыбыз бер тулкынланабыз. Шул тиклем рәхәт бу дөньяда менә әнки белән әткием миңа 55 ел яшәделәр. Алар миңа үрнәк. Мин аларны хәтерлим, гел миңа пример. Менә алар сугышканны булмады, тиргәшкәнне булмады. Мин шундый гәләдә үстем. Алар минем өчен менә кояшларым. Алар менә миңа кояш кебек кирәкләр. Мин аларга иртән торам да, әнкием, әткием, киләлмәсәм дә, хәлләрегез ничек? Әнкием, әткием, ничек йокладыгыз? Аларның тавышын ишеткәч, минем канатларым кебек ушасым килә. Шундый рәхәт. Шуңа күрә кемнең атасы инәсе бар, соқласыннар атасын инәсен. Алар безгә менә яшәргә көч бирәләр. Балалары, оныклары, Рәшит абый белән Фәнимә апаның зур теләкләре, күкләрдән бирелгән бәхетләре. Ә бәхет ул матур картлык, бер-берең белән тыныч итеп гомер юлыннан атлау, балаларыңның хөрмәтен күрү. Менә иптәшем Фәнимә белән безнең мөхәббәт, яшьтән катышкан мөхәббәтне әлегә кадәр саклау. Һәм дә менә шушы бергә балаларны бергә карау. Үзебезне карау, ул мине аны караулар. Менә шул алар бар да бәхет белән бәйләнгәннәр. Мин гомерем буе бәхетле булдым. Фәнимәгә өйләнеп. Фәнимә минем яным ул. Мин аңа телефонга да яным дип язып куйганмын. Бәхет дип кенә бәхетле булып булмый. Без икебез дә, ул да, мин дә, ул ир кеше, мин хатын-кыз, ике семьяда үскәнбез. Ике тәрбия алганбыз. Хәзер без кушылгач, ана шу ике тәрбияне бер итеп оңнап яшәргә тиешбез. Иң беренчесе булырга тиеш бәхетле булу өчен кешене хөрмәт итү. Хөрмәт итү булырга тиеш. Аннан соң аның исәнлеге булырга кирәк, исән яшәү кирәк. Балаларыңа үрнәк булып тормышны алып бара белергә кирәк. Без малларны бик күп карадык ана шул Башкортстанның нендә. Малларны без балаларыбыз белән бергә карыбыз. Менә анысы да безнең өчен зур шатлык булды. Аннан инде бер-береңне хөрмәт итү. Менә шул менә хөрмәт итсәң бер-береңне. Түзеп яшәсәң, түземлек кирәк иң беренче тормышта. Менә шул мин чын бәхетле бу дөньяда. Балаларым да мине ак итеп тора безнең балаларыбыз. Менә кызым уже кичә звание төбенә килеп җитте. Менә улыбыз хәзер кайта 25-ндә. Ул бик ярагында. Тәбрикләр. Ул да кайта. Менә алар килеп кайту белән килә, нинди эшләр бар эшләшеп итәләр. Бу тоже бәхет. Бүген без тазы исәнбез, Аллаһ аягыбыз да йөрәбез. Ә бүген бит чак-чак магазинга да бара алмаган кешеләр бар бу яшьтә. Бу бәхет түгелме соң, кызым? Бу бит бәхет. Ходай Тәгалә безгә шундый тигез гомер биргән. Монысына мин бигрәк тә сөенәм. Бигрәк тә сөенәм. Бүген әле без исән-саубыз. Балаларыбыз ярдәм итә.
Бу зур бәхет. Бу бик зур байлык безнең өчен. Шу 55 ел гомер итүебез безнең өчен иң зур байлык. Без аңа куанып бетәмибез үзебез. Шатланып бетәмибез үзебез. Эш кешене бер нәрсә эшләтми. Без иртән торабыз, төнгә кадәр без эш, эш, эш. Малыбыз монда булмаса да, без гел кышын, җәен без гел эштә. Бакшада, өйдә, бу синең эш, бу минең эш дип мин торганым юк. Үземнең хатын-кыз эше бетсә, мин һәр вакыт аңа булышырга тырышам. Мөҗиповлар авылының иң тырыш һәм уңган булган гаиләсе. Фәнимә апа искиткеч хуҗабикә, аның үстергән гүлләре, бәйләгән ойык башлары, пешергән аш-суы мактауга лаек. Рәшит абый төпле, акыллы гаилә башлыгы, кулы эш белгән йорт хуҗасы, хатынына чын ир, балаларына үрнәк әти, оныкларына тәрбияле, тәртипле бабайда. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Мөҗиповлар гаиләсе мул табын артына бергә җыелырга, сөйләшергә, эшләр планлаштырырга ярата. Балалар өчен иң бәхетле мизгелләр. Бисмиллахир-рахман-рахим. Менә бит тәмле итеп перемешләр пешердем. Әнкәй, быел ни, быел җиләк булыр микән? Бигрәк тышта эссезрәк җиләккә барырга микән әллә? Аптыраган бит. Аның өчен кимегәр, кызым. Худай насип итсә, җиләге дә булыр, ризыкка язсын, шулай дибез. Без яшәктән инде мондый погодалар юк иде инде. Кояшы кояш, яңгыры яңгыры. Нинди эре-эре бидерә тутырып җиләкләр җыеп кайтабыз. Ә хәзер инде андый җиләкләрне бик сирәк күрәбез. Быел җиләкләрне бик вакытта диләр, кызым. Әтки, инде... Җиләк җыярга без бергәләп барабыз, мин машина белән утыртып, бидерәләр алып барабыз, бидерәләрне тутырып кайтабыз. Шундый еллар, матур еллар булды. Быел җиләк вакыт самам диле, эсседә бу эсседә җиләк җыярга бик авыр. Әле, әтки, әле иртәгә син безне җиләк китеп куя әле, гөрләшеп җиләк җыеп кайтыйк әле, әнки, әйме? Әйе, әле, рамнабыз, иртәгә барабыз. Тату гомер кичерүче әби һәм бабай оныклар өчен дә яхшы үрнәк булып тора. Я своих внуков я очень люблю. Они у меня очень добрые, гостеприимные, трудолюбивые. Они являются для меня примером во всем. И в день 55-летия их совместной жизни я бы хотела пожелать им крепкого здоровья, счастья, благополучия и долгих-долгих лет жизни. Рәшит абый белән Фәнимә апа үтә дә оста бакчачылар. Барлык сөенечләрне, авырлыкларны уртак күтәрергә өйрәнгән гаилә дөньяларын онытып, бирелеп, хезмәт тәмен белеп бакчаларында эшләргә ярата. Монда гөрләп кура җиләге өлгерә, кыяры, кабагы, борычы үсеп утыра. Рәшит абый агроном буларак җир эшен бик белеп, җаваплы итеп башкара. Шуңа уңышны да алар күп итеп ала. Төрле сортлы помидорлары турында ул бик озак сөйләргә әзер. Мул уңыш алу серләре белән дә бик теләп булыша. Иң беренче сорт сайларга кирәк. Яхшы сорт эссе булса, менә краткостебельный сорт. И длиннестебельный, вот на сторону мы краткостебельный. Краткостебельный тем хорошо, она быстрее этот помидор образуется. Помидор. И она краснеет быстро. А югара үсә торган сорт, югара үсә торган сорт. Алар әкренерәк үсәләр, но помидорлары аларның соңрак образуется. Шуңа күрә менә мәсәлән соңгырак, көзгерәк кирәк. Мәсәлән, менә хәзер июль аенда етешә, июль аенда ашатабыз. Ну, тәмам да инде уход кирәк инде менә минем фоядан, да, мактым инде. Фоям ут кебеген утып тора, ут кебеген суны да сөйбә, мин аны күрмәй дә калам почакта. Ну, етешкәндә булышам инде, су ташып, су салып торга нәрсә. Менә шундый үстергә тырышабыз, ничек тә менә. Яфракларын бик часта алырга инде. Яфракларын, аскы яфракларны әбизәтне постоянно өзеп торырга. Менә аста биткәнә күрә. Яфраклар астаның юк. Менә. Менә яфраклар аста булса, чичкәгә менмәй, шул аста яфракка гына ни питание кола. Аларны. Менә шуңа күрә инде без аны аста яфракларын өзеп торабыз. Менә. Бу чичка инде благодарә менә безнең тырышлыкка инде ул көне төнешенең үстендә дивендә без. Барыбер памидорны ашаячакбыз инде менә. Мәхәббәт ул йолдызларга тең хис. Гаилә мәхәббәттән башка яши алмый. Ул мәхәббәт булганга гына озын гомерле була. Рәшит абый белән Фәнимә апа Мөҗиповлар бу җылы хисне гомер буена саклап, кадерләп, үрнәк булып тормыш сукмагын бергә дәвам итәләр.